Нәкъ Казан артында бардыр бер авыл, Кырлай диләр. Җырлаганда көй өчен тавыклары җырлай диләр. Гәрчә анда тукмасам да, мин бераз торган идем. Җирне әз-мәз тырмалап, чәчкән идем, урган идем. Ул авылның һич онытмыйм. Һәр ягы Урман иде. Ул болын, яшел үләннәр. Хәтфәдән юрган иде. Зурмы дисәм, зур түгелдер. Бу авыл бик кечкенә. Халкының эчкән суы бик кечкенә, инеш кенә. Анда бик салкын вә бик эссе түгел, урта һава. Җил дә вакытында исеп, яңгыр да вакытында ява. Урманында кып-кызыл кура җиләк тә җир җиләк. Күз ачып йомганчы һичшиксез җыярсың бер чиләк. Бик хозур рәт-рәт тора гаскәр кеби чыршы нарат. Төпләрендә ятканым бар, хәл җыеп, күккә карап. Юкә каеннар төбендә кузгалаклар гөмбәләр, берлә бергә үсә аллы-гөлле гөлләр гөнҗәләр. Ак, кызыл, ал, сап-сары зәңгәр яшелдән чәчкәләр. Һәр тарафка тәмле исләр чәчкәли бу чәчкәләр. Үпкәлиләр чәчкәләрне төрле төсле күбәләкләр килеп киткән булып. Тагын да шунда чүгәләп. Бер вакыт чук-чук итеп сайрый Ходайның кошлары. Китә җаннарны кисеп, ярып садаи хушлары.